WorldSkills, сайлаулар, закондағы өзгәрішләр. 2019 ел республика үшін вақиғаларға бой болды. Келесі елға үмітлер зурдан. Нинди уңышларға ерішіп болды? Қойсыларын 2020 елдан күтәргә. Эфирда таяну тас тапшыруы, студияда Алмаз Афиятов. Исәнмесез. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар. Иңелек кагыйдәләр белән дә таныштырып үтик. Алда яңгыраган фикергә мөнәсәбәтегезне төймәләр аша белдерә аласыз. Кызыл килешмә билгесе, яшел килешү һәм ак нейтралитет билгесе. Дөрестән дә, кайсы өлкә тармагы кешесеннән сорасаң, әлбәттә ул үзенең елын нәкъ менә шул өлкә буенча бәяләргә мөмкин. Фатих Сабан, ничек уйлыйсыз? Менә федераль күзлектән караганда Татарстан өчен әлеге ел нинди булды? Бик уңышлы булды дип әйтәсем килә. Иң беренчесе инде ул безнең теге булмаган хәл түгел булган, очередной чираттагы дип әйтик инде дәүләт советына сайлаулар булды. Ул безнең үзенчәлек иң югары халык үзенчәлек җитәкчелек итә торган органыбыз. Һәм шуннан соң үзенчәлек менә әйтеп киттегез инде булды WorldSkills. Бу эшче профессияләр буенча дөнья чемпионаты. Biz bit indi soңгы 30 елда гел сөйләштек, юриста, значит, финансист, экономист һәм башка профессияләр. Ә менә эшче профессияләр мәсьәләсендә һәм монда безнең йомгаклар буенча уңышыбыз Россия буенча иң зур күрсәткечкә ирештеләр. Татарстаннан катнашкан шушы, значит, ярышта, шушы дөнья чемпионатында безнең, значит, яшьләребез. Менә әйтәсем килә, мин, значит, кайда эшләсәм дә гел алдынгы булдым, гел, значит, җитәкче, мактыйлар иде, но мин булдым алдынгы, менә шушы эшче профессияләр эшләгән аркасында. Һәм мин аларны хөрмәт иттем, хөрмәт итәм әле дә. Күңел бераз әрни билгеле, значит, без эшче профессияләргә әле игътибарыбыз җитми, хезмәт хакы түбән, шушындый бай илдә, бу мине дә бизәми. Анда югары советта Мәскәүдә утырып, значит, депутат булып, һәм менә, значит, әйтәсем килә, бу бик зур тарихи вакыйга булды бездә, һәм менә инде без шушы дөнья чемпионаты футбол буенча да уздырып, аннан соң башкалары буенча да кунак кабул итәргә дә өйрәндек. Эшләребез дә бик матур, значит, менә чынлап та булдырабыз, була да. Ул бүтән кешеләр тырыша барсыныкла барып чыкмый, әмма менә Татарстанныкы нинди генә эшкә тотынсак та барып чыга, ел әйбәт булды дип әйтәсем килә. Әле театр елы да булды, Рамил әфәнде. Сез ничек уйлыйсыз, менә шул юнәлештә ниндирәк эшләр башкарып булды икән? Ул чынлап та зур вакыйга әлбәттә, чөнки гомумән мәдәниятка караш үзгәрергә тиеш безнең. Менә Фатих Сабан әйтмешли, безнең дә мәдәният өлкәсендә, сәнгать өлкәсендә эш хакларыбыз бик үк мактанырлык түгел, шуңа күрә ул жактан да. Чынлап та бик күп чаралар үтте. 2600-гә якын чара үтте Рәсәй буйлап, анасын ул анда шактый гына халыкара, Рәсәй фестивальләре, форумлары үтте. Без үзебездә Камал театры белән шактый катнаштык. Менә иң сөенечлесе минем өчен булды милли театрларның фестивале ул Грозный шәһәрендә үтте. Ул Грозныйда булу үзенә күрә бер нидер этәргеч, нидер мугҗизалык бирде дип әйтәм, чөнки алар бик кызыксынып, менә без битендә шундай күп конфессия, күп динле, күп милләтле илдә яшибез икән, бер-беребезне таный белергә тиешбез, бары тик мәдәният аша гына кешенең җанын, әхлаки юнәлешен танырга була. Шуңа күрә бөтен жактан карасаң да бу бик зур вакыйга булды. Әмма шул ук проблемалар, менә шул театр алдында куелган проблемалар һәммәсе дә кала. Димәк, әле алга таба да аларны хәл итәргә туры киләчәк. Әлбәттә шулай. Индус әфәнде, ничек уйлыйсыз? Менә гадәттә без бит инде тарихка күз салабыз. Берничә еллар узу белән, бәлки анда дистәләгән еллар узу белән 2019-да менә шундый тарихка һәм китапларга язып куелырлык вакыйгалар булдымы? Әле алар безне киләсе елларда гына көтә микән? Дөресен әйткәндә, иң авыр еллар билгесезлек чорында яшибез. Россиядә, Татарстанда һәм дөньяда. Менә шуның өчен әлбәттә шушы вазгиятта үзебезнең урыныбызны таба белү, Татарстанны безнең урынын билгели алу, татар халкының билгели урынын билгели алу, татар факторының ни рәвештә бүгенге көнне дөньяга әһәмият икәнен күрсәтү безнең иң зур бурычларыбыздан булып тора. Мин ни өчен әйтәм? Чөнки безгә карата атакалар, һөҗүмнәр артканнан-арта бара. Һәм инде аларның иң беренчесе әлбәттә менә безнең телебезгә. Инде хәзер шартнамасыз яшибез. Кайберәүләр уйлады һәм уйлап килә. Менә Татарстан шундый өстенлекләр белән файдалана иде. Ләкин 2007 елгы шартнама Татарстан өчен бернинди өстенлек тә бирми. Тик исеме генә бар иде аның. Безгә исеме дә бик кирәк иде. Ләкин ул безгә бернинди өстенлек тә бирми. Ләкин менә без бүген күрәбез, Татарстан Татарлар бүгінгі күнні яшәү мисалын беріп тұралар, шошы ауырлық шырында да, ауыр шырларда да.
Беренчедән менә бу һөҗүм итү телебезгә татарны уятты. Татар уянды бүгенге көнне һәм бер фикергә килде. Татарны үзеннән башка яклаучы һәм саклаучы бүген юк. Һәм ул үзе генә булырга тиеш. Шундыктан без күрәбез, телебезне өйрәнү төрле рәвештә, төрле җирләрдә, Себер булсын, Урал булсын, Идел буе булсын, бөтен җирләр менә шуңа җавап хәзер ныклап өйрәнү бара. Менә хәзрәт әйтер, дини нәзәрәтебездә шушы рәвештә эшли. Телебезне саклап калу, аны нагату иң беренче урыннарның берсе булып. Рафик әфәнде, чыннан да шулай микән бу? Чыннан да шулай, Эльбрус Ризаковичның фикере белән һичшиксез килешәм. Чыннан да һәр заман бик авыр инде ул катлаулы. Глобализация чоры, зур икътисади сәяси тыюлар чоры, бөтен дөньяда икътисадка да авыр. Глобализация инде ул телләрне бетерү, бигрәк тә милли телләрне, дәүләт теле булмаган телләр юкка чыга. Татар теле өчен дә бик авыр чор булды. Һәм чыннан да менә бу өлкәдә Диния нәзарәте дә үзенең өлешен кертә башлады. Безнең инде зур проектыбыз да бар. Без татарлар дигән, без ул проект нигезендә әле дин нигезләрен өйрәнә идек мәчетләрдә. Хәзер без инде менә без татарлар проектын ачып җибәреп, хәзер без анда инде менә шушы милли компонентны да керттек. Ул дин нигезләре, безнең тарихыбыз һәм татар теле. Ул бик уңышлы проект. Римзил әфәнде, сіз университетта безне укытканда да шулай әйтеп килдегез. Әгәр дә без аерым бер җирлектә яшибез икән, без андагы яңалыклар белән генә чикләнеп калырга тиеш түгел. Шулай ук дөнья күләмендә нинди үзгәрешләр бара, шулай ук безнең республикага йогынты ясый торган, аннары Россия күләмендә нинди эшләр бара дип. Менә быел Татарстан өчен Россия күләмендә һәм дөнья күләмендә нинди өстенлекле эшләр башкарырга туры килде дип уйлыйсыз? Монда әйтелде, казанышлар чыннан да булды. Дөнья чемпионатында, спортта да булды һәм икътисадта да үзгәрешләр. 36 миллион нефть булган дип әйтәләр. Чын булса инде зур сан бит инде хәзер. Шул ук вакытта мин әйтер идем, менә узган ел, үзе баручы ел, ул хәзер сынау елы. Менә Фатих Саванович әйтте, казаныш турында, төп казаныш турында. Индусовый татар милләте тел турында шундый авыр хисләр белән дә бүлеште. Чыннан да бу икесе дә дөрес. Сынау дигәннән ничек иң башта менә сез инде бигрәк тә авыл хуҗалыгы министрлыгы булгач хәтерлисездер, җәй буе яңгыр яуды. Җәй буе үсмәде, кипмәде ашлык. Инде ач калабыз дигәндә карыйбыз, август ахырларына карыйбыз, әйбәт кенә икмәк үскән. Яхшы гына урожай, әле тамырлы культурадан бигрәк тә шатландыра әлбәттә. Анда КамАЗда башка җирдә дә алга китеш бар. Ләкин без татар дөньясында булгач, татарлар безгә гел килеп тордылар бу елда да, һәм гел ниндидер борчылган чырай белән килделәр алар. Алар үзләрендәге җитешсезлеккә яки андагы мәдәни ихтиҗларның канагат булмавына игътибар да итмиләр. Казан булсын, Татарстан булсын дигәндә, соңгы елларда булган телгә мөнәсәбәт федераль дәрәҗәдәге үзгәрешләрдә борчыды. Шуңа күрә теләсәң инде җылы булса да, Казанда алар өметләнеп китәргә тиеш иде, һәм шулай булды да инде ул. Авыл хуҗалыгы хезмәткәрләренең, фермерларның да форумы, дин эшлекләренең форумы, укытучыларның форумы, яшьләрнең форумы, шулай җыелгаладык. 500 кеше 1000 җыелды, аның тәэсире булды. Ләкин шул вакытта безнең җаваплылык, алар килә икән, Казан үзе үрнәк тә күрсәтергә тиеш. Һәм чыннан да оптимизмның үзебездән таратырга тиеш иде. Менә шушы мәсьәләләрдә әлбәттә без сынау үттек, әле үтәбез һәм киләсе елда да дәвам итәчәк дип әйтер идем мин. Рамил әфәнде, сезнең дә өстәр сүзегез бар булай. Чөнки менә бу тел мәсьәләсе булай гына йомшак кына таеп китмәсен сөйләшүдә. Менә гомер бүгенге вазгыятны чынлап аңларга тырышсак, миңа калса үткән тарихка да күз салырга кирәктер. Чөнки безнең инде яшерен батыры түгел, гасырлар буе безнең халкыбыз күпме җәбер зулым кичереп тә бүгенге көнгә кадәр татар телен, үзебезнең татарлыкны, рухны, динебезне саклап калды. Ни өчен минем фикерем буенча иң беренче чиратта ул безнең даими милләт мәнфәгатьләрен кайгыртучы, аның милләтпәрвәр шәхесләребез бар иде. Алар инде бер жактан байлар, ул жактан матди гына түгел, киң байлыгы да булган инде. Икенче чиратта безнең хәтта дәүләт эшлекләре дә, мин мисалга китерим, аларның иң абруйлысы Садри Максудине, мәсәлән, 100 елдан аз гына күбрәк Дәүләт Думасының 2-3 чакырылышында алар тиз таралдылар әлбәттә, ул 100-гә якын нутык тота һәм һаман ул халык мәнфәгатьләрен кайгыртып сөйли. Миңа калса бүгенге көндә безнең татар авазы Дәүләт Думасыннан азрак ишетелә, ишетелә, кайвакытта ишетелеп тә бетми. Шуңа күрә мин инде шулай дип уйлыйм, бездән тора.
Кай вакытта без әйтәбез, безгә һаман комачаулар, бар комачау, зур комачау, ләкин үзебездән дә батыррак булырга кирәк, сүзне әйтергә кирәк. Чыннан да шулай микән бу? Без моны рекламадан соң ачыкларбыз. Татарстан Яңа Гасыр телеканалында таянук тапшыру. Без бүген 2019 елга нәтиҗәләр ясыйбыз һәм икътисадка тукталмый да мөмкин түгел. Чөнки президент мәсәлән Рөстәм Миңнеханов соңгы журналистлар белән матбугат очрашуында әйтте, икътисад буенча, инвестициялар кертү буенча һәм шулай сәнәгать, шулай авыл хуҗалыгы тармагында да безнең регион әйдәп баручы һәм бездән күбесе үрнәк алырга тиеш дигән фикер яңгырады. Менә чыннан да икътисад буенча без башка төбәкләргә, башка регионнарга үрнәк күрсәтә алабызмы? Әлбәттә, безнең президентыбызның сүзендә хаклык зур инде. Чөнки авыл хуҗалыгы ул безнең әйтергә кирәк, мин үзем шуның бер айда баручы уку йортында укытучы буларак әйтә алам. Авыл хуҗалыгы бүгенге көндә безнең 3,6% үсеш белән килә. 2018 ел белән чагыштырганда караганда Россия буенча да шулай ул 242 миллиард сумга якын тулай продукция җыемы тәшкил итәчәк. Быел бертөк җитештерү буенча инде 4 миллион 450 мең, шикәр чигендә 2 миллион 800 мең тонна, бәрәңге миллион 200 мең тонна. Бу продукция белән без Татарстан гомумән үзен тәэмин итеп кенә калмый, ул башка регионнарга да экспорт мөмкинчелеген булдыра. Шулык сөт продуктлары буенча миллион 900 мең тулайым сөт җыемы савып алу көтелә инде бүген. Ит буенча даган шул вакытта нәрсә әйтәсе килә, авыл җирендә менә безнең күбрәк инде Россия күләмендә, республика күләмендә инфраструктурага күбрәк без ихтыяр бирәбез, инфраструктураны үстерсәк, анда яшьләр калыр иде дип дигән фикерне сөрәбез инде. Минем уемча күбрәк эш урыннарын булдыру турында кайгыртырга кирәк. Чөнки эш урыннары булмаса, ул инфраструктура өчен түләргә акча булмаячак кешенең. Шуңа күрә менә инвесторлар авыл хуҗалыгында эшләүче бит һәм шәхси эшмәкәрләрдәге шул юнәлештә эшләсәләр, һәм инде яшь белгечләргә бүгенге көндә стипендияләр дә түлиләр. 10 меңгә кадәр стипендия алырга була, әгәр дә инде эш бирүчеләр үзләре алып килсәләр югары уку йортларына булачак белгечләрен. Кыскача гына без башка темаларга күчкәнче сездән сорап китәсе килә. Нәкъ менә үз мәшгульләр быел әле аерылып тордылар һәм аларны рәсми рәвештә теркәү дә башланды. Бу юнәлеш буенча ниндирәк фикерләр ишетергә туры килде һәм эш башланды дип әйтеп буламы? Эш әлбәттә башланды, чөнки Татарстан безнең Мәскәү шәһәре, Мәскәү өлкәсе һәм Калуга өлкәсе белән беррәттән 4 төбәк арасында пилот проектларын тормышка ашу буенча әйдәп баручы республика буларак сайлап алынды. Татарстанга куелган иде 60 меңгә якын үз мәшгульләр теркәлер дип фараз ителде һәм бу фараз үтәлде. Бүгенге көндә 60 меңнән артык үз мәшгульләр теркәлде. Шуларның 54,600 кеше Татарстан җирендә яшәүчеләр, 6 меңнән артыгы инде күрше төбәкләрдән монда килеп теркәлеп, монда эш алып баручы кешеләр. Шуларның 80% элек бер качандагы официаль рәвештә эш урыннарда булмаган һәм налогта салым да түләмәгәннәр. Менә бу инде күрсәтә, шуларның 80% үз эшләрен официаль рәвештә ничек дип әйтим инде салымнарны түләп башлап җибәрделәр. Моның уңай тискәре яклары да бар инде. Мин аны тискәре ягы дип нәрсә әйтәм, менә бу үз мәшгульләр пенсия фондына үзләре теләсәләр генә акча күчерә алалар. Бит инде һәрбер эшләгән кеше киләчәктә пенсия яшенә җиткәчтән пенсия дәүләттән алырга өметләнә, бит. Шуңа күрә менә бу якларын уйлап бетерә кирәк. Менә шул 4%, 6% инде керемнән салым түләр бит, бәлки берәр нинди менә бу яктан инде депутатлар алга таба берәр чарасын уйлап табарга дип уйлыйм. Һәм Нимзил әфәнде килешмәй ахрысы. Ризалашсам да, килешсәм дә, нигездә, әлбәттә килешсәм дә, бу эш турында егетебез бик дөрес фикерләр әйтте. Менә әле генә Татарстан президенты журналистлар белән очрашканда сорыйлар аннан авыл турында ничек уйлыйсыз дип. Шуннан ут бар, электр бар, телефон бар, юл бар, илар төзек дип әйтә дә президент нәрсә җитми дип әйтә. Безнең коллегаларыбыз утырай нәрсәсен җитми дип. Шуннан соң Рөстәм Нургаев үзе әйтә, эш урыннары кирәк бит. Һәм егет дөрес әйтә, эш урыннары кирәк, ләкин без канәгатьләнеп яңа ел алдыннан үз мәшгуль һәм башка темалар белән генә утыра алмыйбыз. Бу шундый авыр тема, хәзер бит татар авылларында кешеләр
яшьләр урысча сөйләшә, чөнки мәктәптә күрше авыллардан килгән, аннан соң авылдан кайтканнарда авыл үзенең чираен югалта, авылда бик камил тормыш булса да, бик яхшы кешеләр булса да, барыбер үзенең югалта, чөнки анда яшьләр калмый, шартлар булмаганга түгел, эш булмаганга, акча булмаганга. Менә шул бу турыда без алга китеш булса да, узган елның, узып барган елның йомгагында әле сорау билгеле урыннар бик күп, һәр районда, менә безнең караган тамашачыларның һәр авылда бу турыда беләләр дип уйлыйм мин. Эш мәсьәләсен күтәрә башлаган иде, Фатих Сабанович, менә WorldSkills'да дип әйтик, дөнья чемпионаты һөнәрләр профессиясын популярлаштыру өчен менә бу бер адым булды, ләкин нәрсәләр эшләргә кирәк һәм ни өчен бездә әле һаман да шул авылларда эш табу мәсьәләсе шундый зур проблема буларак кабул. Менә безнең бүген бәләбез, беренче бик дөрес әйттегез барыгызда, шурыннар булдыру, менә мөмкинлек. Бүген значит теге шушы инвесторларны гаепләп әйтүем түгел, алар күп планда, зур планда значит җитештерәләр продукцияны. Әмма ләкин шушында кешегә значит шөгыльләнеп, яшәп, семьяны, яшь семья алып барырлык без монда шартлар тудырырга тиеш. Һәм безнең иң җитмәгән әйберебез, значит, ул инде социализмдамы, капитализмдамы, кооперация дигән әйбер, бу социализмны гына түгел, ул значит без күчәбез бит инде шушы базар мөнәсәбәтенә дип күчтек, битердек без кооперацияны. Җыеп алып, значит, менә монда сөттән башлап, sütni kişiden hocalıktan alırlar 13 сумнан 17 сумга kadar. Мәскәүдә без sütni сатып алабыз 80 сумнан литрын. Менә шушында, значит, җыю и инде вакытыгызны алып булса да, значит, телевизор караучылар, значит, инде минем сайлаучыларым да бит инде 500 мин теге атнамандатник, бер мандатны 500 мең, значит, минем сайлаучым. Сентябрьнең 11-ндә сайлаудан соң Татарстанда киттем Мәскәүгә, моңырчы миңа инде мөрәҗәгать иттеләр. Фатих Сабанович, ни эшлибез? 5 сумга да алмыйлар бит бәрәңгене дип. Татарстанда бәрәңге уңды әйбәт. Шуннан Казанга, Мәскәүгә бардым, 11 көнне сентябрьнең безнең шунда тора торган комплексыбызда депутатларның кибет. Кирдем кибеткә 39 сум бәрәңге. Монда 5 сумга да алмыйлар, тегендә 39 сум. Менә шушы әйберне хәзер значит мин сүз алып барам. Продовольственный корпорация дип оештырган идек без, значит, анорация дип фәлән тегән дип үзгәрттеләр дә югалды ул. Авыл хуҗалыгы министрлыгында хәзер анда бик значит булган җегет килде, Самодуров дигән министр белән сүз алып барабыз. Шушында безгә значит теге урысчалап әйткән вакытта рынок сбыты табарга. Шушы продукцияны менә дөресен әйткәндә значит ул хәтта шуп мәсьәләсендә дә заготовка значит менә әйтәбез бит инде картон бумага дип. Мин аны Нурлатта эшләгән вакытта 4 контейнерны кеше күрә торган җиргә куеп, шушында значит язып куеп картон бумага значит полиэтилен һәм башкасы дип, шушылай итеп бик күп акча да эшләдек. Монда тоже заготовщиклар значит бу әйберне башлап җибәрделәр Татарстанда, бик яхшы. Әйтик менә Зәй районында шушындый значит бу теге Чимал вторичный сырье дип сөйләшәбез инде. Менә шушы әйберләр һәм бигрәк тә шушы авыл хуҗалыгына җитештерген продукцияны чын иттереп сатарга. Ату теге 200 сумга алалар, Мәскәүдә 600-700 сум ит. Менә 200 сумга хуҗалыктан җыеп алалар да, и шушылай иттереп значит монда шушы теге урысчалап әйткән вакытта арадашчы посредникка, аннан соң теге кибеткә шушылай иттереп значит основной кала. Ә җитештергән кешегә кызыгы калмый, шуңа күрә авылда безнең значит үсеш була алмый монда. Димәк, вак мәсьәләләрдән башланырга тиештер бу очракта. Һәм тагын бер мәсьәләгә тукталып үтик. Сез әйтеп киттегез, сайлаулар булды дип. Рамил әфәнде, 2019 ел шулай ук инде Дәүләт Советына сайлаулар белән истә калачак. Менә әлеге җирлектәге мәсьәләләр әкренләп хәл ителә башладымы һәм ниндирәк планнар билгелисез киләчәккә дә? Һәрбер депутатка аерым-аерым районнар теркәлгән. Минем мәсәлән Лениногорск районы. Менә мин еш йөрим анда, авылларга йөрим, районда халык белән очрашам. Менә турысын әйтим, сәнгатькә, мәдәниятка кагылышлы сораулар юк дәрәҗәдә. Көнкүреш проблемалар әлбәттә. Менә түбәт ишелде, прокуратура дөрес карар чыгармады, һәм башкалар. Авылларда мәсәлән, менә мин шул куәтләп кенә сүзне әйтәм, эш урыннары юк дип, менә шундый бар. Аны беләсездер инде сез, Зәй Каратай дип атала торган авыл инде ул Лениногорск шәһәрендә. Ул вакытта яхшы заманнарда анда 5000-гә якын кеше торган, 5000-нән артык хәтта инде. Бүгенге көндә анда 1000 кеше яши, анда 40 хәтле менә мәктәп төзекләндергән, шундый матур чиста 37 бала укый. Шуның балалар бакчасында 17 бала укый. Менә уйлап карагыз. Димәк 5 елдан аларда бер 10-11 бала укыячак. Менә 40 хәтле мәктәптә. Шуңа күрә алар иң беренче чиратта эш табу. Ничек менә кабер нефтянкада эш торганнар эш табалар, әмма калганнары бөтенләй менә кунакка гына кайтып җирләр. Шуңа күрә барбер менә нинди мөмкинлек булса, барбер без мөрәҗәгать итәбез. Мәсәлән, депутатның эше бит мөрәҗәгать итү һәм шишергә тырышу мәсьәләне. Әмма мин шулай нәтиҗә ясалам, бүгенге көндә күбрәк отписка белән шөгыльләнәләр чиновниклар.
Менә ул мәсьәлә чынлап та мине бик борчый ул. Язалар, матур иттереп сиңа җавап бирәләр, әмма нәтиҗә уңай түгел, кызганычка каршы. Сез мәктәп темасына кагылдыгыз. 2030 ел тагын полилингваль белем бирү юнәлешендә дә тагын бер адым алга ясады. Кыскача гына шул хакта да сөйләп китсәгез иде. Бу иң беренче чиратта полилингваль мәктәпләр турында сөйләшкәндә, аның менә концепциясын укып чыкты мин аның, ул алгарыш кысаларында ясалган концепция. Миңа калса ул иң камил, иң югары профессиональ яктан язылган ул, чөнки аны бу концепцияны гомумән Россия буйлап таратырга була, анда гомумән укытуга гына нигезләмәгән, ул шәхесне формалаштыруга юнәлтелгән концепция ул. Иншалла, менә хәзер безнең 6 комплекс ачылачак. 7-нче, менә мин күптән түгел Актанашта булдым. Актаныш чынлап та үрнәк булып тора, чөнки ул татар мөхите чынлап. Анда менә шул үрнәк итеп бер мәктәп, гуманитар мәктәп-интернат бар. Анда 150 бала укый. Чип-чиста татарча бөтенесе матур киенгәннәр, әхлаки яктан да тәрбияләү бара. Анда татар мультфильмнар чыгаралар да, анда компьютер татарча уеннар, пазлар да ясалар. Бу чынлап та ул хәзер 7-нче комплекс булачак. Димәк, безнең Татарстанда 7 комплекс булачак. Минем үмитем зур, әмма безнең үзебезнең элитаны булдырыр өчен иң кимендә 50 ел кирәк. 50 ел. Ләкин бу башкача булдыра алмый. Аны 2 елда, 10 елда булдырып булмый. Мин бик ышанам, безнең милләтебезнең зыялыларыбыз күбрәк булачак. Чөнки мәктәп кенә зыялыларны формалаштыралар. Инде сабыр, әфәнде. Һич кенә дә онытырга ярамый. Мисалы авыллар бар. Менә син берсен әйттең, Зәйк Аратай. Ләкин безнең татарлар бит Татарстанда гына түгел. Әйтик, Чувашстанда Тукай дигән авыл бар. Менә дигән авыл. Колхозлар беткәчтән халык үзенең пай җирләрен бөтенесен мәчеткә тапшырды. Мәчет тирәсендә эшне алып баручы идарә барлыкка килде. Һәм анда кемне дә булса сайламыйлар. Кем тели шунда эшләргә, шул килеп эшли. Һәм ничек? Шәшәләр, игенне үзләре эшкәртәләр. 2 предприятие бар авылда. Һәм инде әлбәттә менә монда шәһәрләрдән кайталар. Шәһәрдән. Менә бу авылда балалар саны артканнан арта бара. Һәм шунлыктан монда мәчет ярдәмгә килә. Чөнки балалар саны арта, мәктәпнең җитми, урыны җитми. Мәчет бирә үзенең компьютерлы классларын менә шунда укытыгыз. Һәм 1-нче класска мәктәпкә килгәнче балалар мәчет аркылы үтеп, намаз, дугалар укырга өйрәнеп киләләр. Менә шушында. Һәмшиләрдән тора. Һәм мәдрәсәләрнең дә роле зурдыр. Менә Илдус Ризакович бик мөһим проблеманы күтәрде ул. Тукай авылы мисалы гына түгел, ул бүгенге көндә менә глобаль проблема. Менә биредә авыл хуҗалыгы турында сүз булды бит инде. Колхозны сүгәргә дә бул, әмма ләкин ул инфраструктура. Шуңа күрә эш белән дә тәэмин итү, эшләгән система эффектив эшләмәгән инде ул турыда. Бүген авылда юк, инфраструктура юк. Менә Илдус Ризакович ул Тукай авылын мисал итеп китерде. Чыннан да менә ул мәхәллә дигән сүз, татар мәхәлләсе. Ул халыкны берләштерү генә түгел. Ул менә иң мөһиме, чыннан да без инде Тукай авылын үзебезнең Татарстанда мисал итеп китерәбез. Менә карагыз Тукайда. Алар инде чыннан да менә җирләрне бергә туплап, мәхәллә оештырып, менә шушы кооперацияны оештырып, инде инфраструктура булып эш урыннары булдыру. Менә ул чыннан да бик уңай мисал дип әйтер идем мин аны. Чувашиядә барлыгы 37 генә мең татар бар. Һәм алар чыннан да эшкуарлыкта да, менә бу мәдәни эшләрдә дә булдыралар. Чыннан да улар үрнәк күрсәтә. 37 мең күп тә түгел. Туймазы районында 100 мең татар бар. Һәм аңлавыгызча, бер тапшырыкларында гына без әлбәттә 2030 елга нәтиҗәләр ясый алмыйбыз. Булар хакында һәм әлбәттә 2020 елда татар халкы ниләр көтә, без киләсе тапшыруда дәвам иттерербез. Исәнлектә күрешергә язсын.